Хәерле кич. Шәхси клиникаларда абортны туюга каршы Калининград, Чиләбе, Екатеринбургта узган пикетлар Казанга да җитте. Суык дип тормадылар, бала тудыру-тудырмау хатын-кыз эше, балалар көтелгән булырга тиеш. Аборт юк икән, киләсе сүзне йомшаграк итеп әйтсәк, якынлык та юк кебек сүзләр белән 10-га якын хатын-кыз урамга чыкты. Бүген кабат абортлар темасына әйләнеп кайтабыз. Исәнмесез, кадерле кунаклар. Менә хөкүмәт, дәүләт думасында һәм сәясәтчеләр арасында абортны тыю турында сүзләр ешая башлады. Моның сәбәпчеләре нәрсәдә микән? Кайсыгыз Нинди критик ноктага җиттек? Бәлки аның берәр ишетеп, без ишетеп өлгермәгән нәрсә белән бәйле менә бу сүзләр? Зөбәйдә, пайдагыз сездән башлыйк. Бу беренчедән халык саны кимү мәсьәлесеннән чыгып эшләнә торгандыр инде, аннан соң вазгыять нинди икәнен беләсез. Кеше саны кирәк, ирләр кирәк, табылу кирәк, ниндидер буын, алдагы буын булуы кирәк, bundan чыгып та эшләнелә торгандыр дигән уй бар инде. Һәм вазгыять бүген көндә шуны күрсәтә, илне кешеләрсез калдырып булмый бит инде. Ләкин минем бу юл белән барып халык санын арттыра алырбыз. Бу юл белән барып без бу демографик проблемаларны чишәрбез дигән өметем юк. Аны киметү юллары бармы соң? Менә нидер модельләштерсәк, нинди юллар белән киметеп була соң аны? Законнан башлап, бәлки халык нидер методлары бардыр, пропаганда һәм калганы, шул ук субсидиялар. Комплекс булырга тиеш, комплекс, бары тик комплекс гына. Закон белән генә тыелган әйбернең җәмгыятькә тулысынча ярдәм күрсәткән хәлен мин 50 ел эшләү буенча, эшләгән гомерем буенча, яшәгән гомерем буенча күргәнем юк әле. Бу төзелеп киткән комплексларның безнең алда торган мәсьәләләрнең бу мәсьәләдә торган чишеләсе мәсьәләләрнең иң соңгы өлешләрендә булырга тиешле бер дип уйлыйм мин үзем шәхсән. Тормыш тәҗрибәмнән чыгып һәм үземнең эш тәҗрибәмнән чыгып. Бәлки кешеләр бу минем шәхси фикерем. Гомәр әфәнде нидер әйтәсе килгән иде. Монда да комплекстан карарга кирәк. Монда бит иң беренче ул бала табу, хатын-кыз гаилә, хатын-кыз гына түгел, гаиләсе дә горурланырга тиеш. Ул безгә привлекательный булырга тиеш. Ул кызык булырга тиеш. Аның файдасы булырга тиеш. Баланы үстерү, ярату булырга тиеш. Шул чакта плановый беременность диләр. Бездә бит шул булырга тиеш. Запланированная беременность. Булай булса, аны уйлап бала таба торган кеше була. Икенче яктан, анда бит хатын-кыз да төрле ситуацияларга эләгә, шуның өчен аны да уйларга кирәк. Монда үскәндә күрсәтергә кирәк. Аларның ышанышы булырга тиеш. Мин баланы тапсам, үстерә алырмын микән, акчаларым җитәрме икән, фатирым булырмы икән, эшем булырмы икән. Менә шул булса, кеше ышанса шуңарга, шул чакта бер нинди төрле запретлар да кирәкми. Без беләбез бит, запрет керткәндә ул чакта бала туу күбәйми. Менә Польшада бит. Запрет керттеләр, ләкин аларда бала тууы бездән дә әзрәк. Шул чакта Совет Союзында да бар иде ул запрет. Ләкин анда менә гинекологлар яхшырак беләләр аны. Криминаль абортлардан соң 70% хатын-кызларның үлүләре шул криминаль аборттан соң булган. Шуның өчен анда бит әле үлмәсә дә аның зәхәтләнәләр алар. Бала таба алмыйлар. Аннар бала таба алмыйлар. Әйдәгез, әз генә аборт турында да сөйләшеп алыйк әле, Әлфия, сезнең белән инде. Абортны менә бүген нинди срокка кадәр ясарга була? Медицина күзлеген. Абортны 12 атна ясарга ярый. Әйтеп киткәнемчә, инде төрле хатыннар уйлар, что алар аны үз теләкләре буенча любой вакытта да йөклелекне төшерә алалар дип алай түгел. Закон буенча 12 атна хәтле һәм ул менә хатын-кыз теләде, килде, мин төшертердем дигән сүз түгел. Хатын-кыз килә, күренә, билгеләнә күпме срогы икәнен, аны җибәрәләр психологларга. Психологка үзе генә бармый, ул бала иптәше белән һәм инде алар аралашалар, аңлашалар, чыннан да кирәкме ул ни өчен төшертерәләр, нинди сәбәбе бар аның, теге хатын теләде төшертерде дигән сүз юк. Һәрбер әйбернең сәбәбе булырга тиеш, бөтен нәрсә аңлатып бирергә тиеш. Психологка бару мәҗбүриме? Әлбәттә. Хатын-кызга менә ул килә, менә мин төшертерәсе килә. Аңа бирелә 72 сәгать башта үзенә уйларга.
72 сааттан соң ул килә, опять-таки, табиб янына. Табиб белән психолог назначаться ителә определенный бер көнгә. Һәм әлбәттә ул анда иптәше белән килеп, барысына сөйләшеп, барысына аңлатышып, инде ул абортны туктатып калырга тырышалар инде. Бу рәсми расланган процедура Шәхси генә түгел, бу государственный клиникада шулай. Бу дәүләт Бу шулай тиеш, шулай булырга тиеш булган. шәхси клиникаларда да шул. Әйе, Ничә әлбәттә. очракта, күпме очрагында булдырылмый кала менә шушы Ул инде процедура. кешенең үзенең совестенә тора. Табиб ясаган совестен тора. Менә, әмма дә ләкин менә мин күпме табиблар белән аралашам, һәрберсе дә бөтен этапны эшлиләр. Юк, шуның күпмесендә кире күндереп була дип әйтәсең килә. Күпме күндереп була, 20-30% күндереп була. Ул инде Сәбәпләр тәрә. сәбәпләр аборт ясарга, ул беренчедән аборт ясарга киләләр кияүдә булмаган кызлар. Әлбәттә инде әти-әнидән куркалар, гаиләдән куркалар, социумдан куркалар, нәрсә дип әйтерләр, ничек үстереп чыгалырмы, йортым булырмы дигәндә менә ничек әйтеп киттеләр. Кияүгә чыгалырмы, бала белән алырмы дигән сүзләрдән инде. Менә шулны куркыта аларны инде. Аннарсын куркыта ул яшьтәге хатыннарны. 37-нең бу ягына чыккандагылар. Менә минем шундый үземнең шәхсән случай булды. Мин белгән кеше язды миңа. Менә 18 атна Әлфия төшсә төшмәде инде ди. Син беренче эшләп бирә алмассың микән ди. Ул үзе кияүдә, икенче баласын табырга әзерләнә. Беренче эшләмәссең микән дип миңа төнге 1дә шалтыратты. Мин дә аңлатып бирдем. Ул бала моны ишетә. Мен әйтәм, алай ярамый. Ул уже карында җан кергән бала бит моны барсында аңлый, һәм ул хатын 34-35 атнада баланы тапты. Беренчесен вакытында тапкан булса, монысын ни иртәрәк тапты инде. Хәтта менә сезнең сүзеңне раслап, мин бу өлкәдә белгеч түгел, ләкин беренче бала яралганнан бирле белән әнигә бит сөйләшергә кирәк, әнигә генә түгел, әтигә, гаиләдәгеләргә аралашырга сөйләш, уланы ишетә. Пренатальный психология дигән фән бар. Менә анда барсы да аңлатып бирелә, ничек бала белән аралашырга кирәк. Ул бала дигәч, бөтенесе күз алдына китерә, 3 килограммнан артык, шундый бала синең каршында ята дип алай түгел. Менә нинди генә размерлар булга карамастан, аңың белән аралашырга кирәк һәр вакытта да. Аборт темасын дәвам итеп, менә нинди сәламәтлеккә зыян килергә мөмкин аборт ясаткан хатын-кызлар. Шул 12 атнага кадәр дип әйтәләр. Нинди метод белән ясатудан тора? Ни өчен бу сорауны бирәм? Чөнки куркыныч диагноз куйганда беренче чиратта ничә тапкыр аборт ясаттыгыз дип сорыйлар. Ни өчен менә бәйлелек нәрсәдә? Чөнки беренчедән ул бит карала ничә атнада ясатыла, нинди метод белән методларның төрле бар, берәү генә түгел, берничә бар. Һәм инде әлбәттә ул хатын-кызның үзенең сәламәтлегеннән тора. Бәлки аның кан белән проблемадыр. Ул үзенең артыннан влечет определенные последствия, Маруся әйткәндә. Бәлки аның башка соматический яктан күп чирләре бардыр инде. Һәрбер ниндидер чир ул барсында үзеннән соң барлыкка китерә. Даже дару белән дә лекне төшергәндә дә без можем хатын-кызга зыян китерергә. Шуңа күрә аның барсында салып үлчәргә кирәк, һәм белергә кирәк, сайларга кирәк, ничек ясарга. Диагноз белән менә абортның бәйле. Куркыныч диагноз белән кайсы диагноз язасың? Мәсәлән, шул булсын яман шиш. Онкология буенча. Сорыйлар ни өчен? Чөнки әгәр дә күп иттереп дарулар белән баланы төшертергән булса, ул гормональный фонга влиять итә әлбәттә. Гормональный фоннан безнең беренче чиратта щитовидка, күкрәк һәм инде җинси органнарга ул зыян килә инде. Аннан инде әгәр дә вакуум я выскабливание полости матки булса, опять-таки анда кюретка керә, ул опять-таки механическое повреждение барлыкка китергән может, һәм инде инфекция кирип, төрле бәйлелек бар, һәм ул турыдан туры. Дин бу очракта без медицина ягын карап чыктык. Дини яктан да аңлатыйк әле абортларның тыелганлыгын һәм бәлки нидер искәрмәләр бардыр, Илназ ханым. Әлбәттә, безнең ислам димебез абортны тыя, бу кеше үтерүгә тиң. Без моны һичшиксез эшләмәскә тиешбез. Бу бик зур гынах, моның өчен җавап бирәсе бар Аллаһ Тәгалә каршында. Нәрсә әйтәсем килә, абортлар булмасын өчен без җәмгыятебездә бик каты көчле эшләргә тиешбез. Өйдә гадәттә хәзерге балалар бик әниләрен тыңларга яратмыйлар. Әмма шулай да тамчы тамган шикелле һәр вакыт тамызып торырга кирәк, балага әйтеп торырга кирәк. Икенчедән мәктәп, өченчедән тирә күршем анда кемме нәрсә булса барбыр, матур гына әйтергә кирәк, аңлатырга кирәк моны. Һәм масы күләм
информация шараларында да баны оңлатырга кирәк, пропаганда алып барырга кирәк, аборт булмасын өчен. Зыянын беренче чиратта аңлатырга кирәк хатын-кызларга, именно яшьләргә. Хәзер бит ничә 14-тә дә киләләр, 13-тә дә киләләр, 13-тә әнкәләре кулларыннан тотып килә. Безгә ул бала кирәк түгел дип. Гөлназ ханым, менә тыю дидек, әйме, бармы нидер искәрмә дидем мин. Шундый фикер бар, янәсе яралгага жан кергәнче анда 40 көнгә кадәр мөмкин дигән. Бу искәрмәме, бу бармы, бу юкмы? Бу турында әйтә алмыйм, монда хәзер җавап бирер программада, конечно. Баранда бер укыган идем, анда шул авыруга карап инде. Һәм хатын-кыз әгәр дә авыру булса, аның сәламәтлегенә зыян китерә торган булса, андый очракта мөмкин дип укыган идем мин. Юк, аны бездә әгәр по медпоказаниям икән, аны бездә ясыйбыз ул абортны, ул по медпоказаниям. То есть бу хатынга бу йөклелекне күтәрергә дальше мөмкинлек юк. Анда сорау туа либо хатын, либо бала. Менә андый вакытта да ансында барасың. Когда инде менә дин ягыннан чыгып инде менә ансы миңа калса ярамый. Күңелсез темага сөйләшү алып барабыз һәм без аны рекламадан соң дәвам итәрбез. Җәмгыятьтә күтәрелгән кискен тема абортны тыю. Әлеге бәхәскә, әлеге сорауга ике армия барлыкка килде әлбәттә. Берәүләр хуплый, икенчеләр менә хәтта плакатлар күтәреп чыга, тыерга ярамый аны диләр. Төптән уйласак, бу проблемада тагы да тирәнрәк проблема ята. Ни өчен ясала ул абортлар? Чөнки кияүдә булмаган, никахсыз мөнәсәбәтләрдә булган кызлар балага уза һәм алар тышкы тәэсирдә ясарга мәҗбүр абортны. Менә шушы проблема чыкмасын өчен эшләргә кирәк. Шушы проблема чыкмасын, минемчә, әз генә булса да без цензура заманында яшәмибез. Кызганычка каршы дип әйтер идем мин аны бүгенге көндә. Менә безнең хәтта официаль телевизион каналлары да интернетларны әйтеп тормый. Мин аларны карамыйм да, тыңламыйм да, беләсем дә килми. Карамавыгыз хәерлерәк. Карамау хәерлерәк, беләсем дә килми аларны. Менә нинди генә ток-шоу булмасын, безнең националь идея изләгән шикелле, менә шушы балык булмаган яшь кызларның җинси азгынлыгын аклау белән чыгыш ясаучы экспертлар белән дөнья тулган. Нормаль итеп күрсәтү. Нормаль итеп күрсәтү әлегә нормаль итеп аның нәрсәгә китереп чыгарыгын әйтми. Ул беркем дә аңлатмый бит аларга. Әгәр дә сез шулай ярату белән шул эшне эшләгәнсез икән, әгәр дә сез үзегезгә аборт ясарга барасыз икән, сез бит әле алга таба таза бала таба алмыйсыз дигән сүзләрне әйтеп күрсәтмиләр бит алар. Алар әйтәләр, сез бер-берегезне яратасыз, әйбәт, яхшы. Дип әйтәләр. Алар бит менә булмады, узмадык, ярар, эко ясатырбыз дип. Ә бит бар хатыннар, которые эконы 6-7 тапкыр ясаталар, 8 тапкырга да узучылар бар, көчкән итеп. Сезнең сүзләрне дәвам итеп, уку йортларында ясләр ачу турында да тәкъдим булды. Менә бу уңай нәтиҗә бирә алырмы уку йортларында? Аннары соң хатын-кызлар башта белгечлек ала, аннары карьера ясый, аннары гына гаилә кора, аннары гына бала таба. Менә бәлки бу хәлне үзгәртергә кирәктер, бәлки инде теге студент вакытта ук бала табырга кирәк дигән фикерләрдә әйткәләде һәм шулай ук депутатлар тарафыннан. Менә бу сүзләргә нәрсә дип әйтерсез? Бу сүзләргә нәрсә дип әйтер идем? Монда нәрсәдер әйтү кыендыр инде. Мин яшәгән кеше буларак нәрсә әйтер идем? Яшь вакытыннан ук ир беләнме, ирсезме бала тапкан хатын-кызларның күбесе оталар, отышлы хәлдә алар. Аларның картайган көннәрендә ул минем шулай дип әйтергә хакым бардыр. Мин инде ашасын ашаган, яшәсен яшәгән кеше. Һәм аларның күбесенең ул балалары кеше булып җитеп, аларның әти-әниләренә ярдәмче булалар. Шуңа күрә менә ялгыз калган яшь кыз бала узган вакытта менә шул ягыннан торып та аңлатучы кеше алдында улы кешеләр булырга тиеш, әти-әнисе булырга тиеш, әнә хәзрәтләр булырга тиеш, аңлата торган. Һәм аның янында медиклар булырга тиеш. Шул вакытта гына мөмкин. Әмма алайда хатын-кызларның хокукларын тыю берникадәр бүген күзәтелә, чөнки шулай әйтәм бит, студент вакытта аларга бала табырга күндерәләр, аларны ясләр ачырга кирәк имеш. Менә Раил, синеңчә, хатын-кыз, мәсәлән, 18-дә, 19-да яшь ана булудан файда бармы? Монда бу фикер буенча әйтәсем килә, әгәр инде кыз бала кеше ничек алданрак, әйтик 18 яшьтә, 19 яшьтә, 20 яшьтә инде бала таба, димәк аның баласы да шул кадәр сау сәламәтрәк булачак. Бу бер. Но минем әйтәсем килә, менә монда безнең күп сүзләр яңгырый,
тыю турында. Дөресен генә әйткәндә, дәүләт думасы кысаларында теге тыю турында сүз алып барылмый. Анда Шәхси клиник. чикләү турында беренчедән әзрәк, икенчедән шәхси клиникалар. Ә менә без статистикага килсәк, хәзерге вакытта частный клиникалардагы менә әйтик операциялар ясау или шушы аборт ясау, беләсез ничә процент? 16-17% кына. Калган, получается, 84% госучрежденияларда ясала. Шуңа күрә, әгәр дә инде без частный клиникаларда тыябыз икән, бу инде бер нинди дә теге начарга да, яхшыга да китерә дип әйтәсем килми. Юк, бу беләсең нәрсәгә бер адым. Бу башта шәхси клиникаларда тыялар, аннары дәүләт больницаларында. Бер кайчан да үзе булмаячак. Ни өчен дип әйтәм? Без дип әйтәм инде СССР заманында 1936 елда моңа күчкән идек. Гомумән абортлар тыелган иде. 19 ел, почти 20 ел аборт тыелып торды. Бу вакытта инде балалар артыруына китермәде. Инде менә шушы хатын-кызларның үлүенә китерде. Криминаль абортлар, подвал абортлар, алар таза җәелде. Ул алай булмаячак, ләкин андый ясаучы клиникалар табылачак. Әйдәгез мәсьәләгә икенче яктан карап карыйк әле. Хәзер без тыю дибез, әйме? Гафу итегез, дәвам итеп кенә. Пособиялар белән менә мотивация ясап буламы? Киресенчә табырга. Пособие тагын ничек, нинди юллары бар аның? Күп алар бит инде менә бала икенче туган балага акча бирелә, өченче туган балага мәсәлән бирелә. Беренче туган балага акча бирелә. Хәзер юк, без аларны ипотечный бала дип әйтмиләр бит инде, чөнки аларның шул әйтмиләр, ләкин менә шушы кертелгән чара чынлап та әзрәк демографияны күтәрде. Но хәзер тагын кими башлады ул. Тагын яңа чаралар кирәк. Шуңа күрә менә уйлыйлар. Ләкин бу чаралар кагылмый никахсыз мөнәсәбәттән бала табучы яшь кызларга. Аларга синең кирәкми, менә бу 500 меңдә, 600 меңдә, алар әле кияүгә дә чыкмаган. Киттеләр, өлкән апалар сөйләшергә кирәк, аңлатырга кирәк. Менә частный клиникаларга кайтабыз. Анда бер вакытта да кеше белән менә тирәнтен методик формада сөйләшелми. Менә безнең әйтеп кителгән фикер ул дәүләт фирмаларына кагыла, клиникаларына. Юк, шәхси клиникаларда да дип әйттеләр. Минем үз гомеремдә абортны мин күп ясамадым дип мин аны горурланып әйтә алам. Күпме хатын-кызны мин переубедила йөклелекне төшермәскә. Һәрбер хатын-кыз белән аерым ишекләрне ябып, медсестрасыз нисез күпме үзем шәхсән сөйләшеп утырган булды минем. Минем цель аборт ясап, үземә ул аборттан күпме процентны алу түгел иде. Әмінә хатын кызның алдагы киләчәге турында борчылу, аның сәламәтлеге гаиләсенә зыян китермәскә, үзенең тормышына зыян китермәскә. Чөнки әгәр дә ул шушы адымны ясый икән, без аны соңына ничек булып бетәсен белә алмыйбыз. Анда киләйде хатыннар, кемнәрнең моңа хәле 3 кесарево сечение иде. То есть алар барыбер ул абортны ясау андый маткага керү, әгәр дә инде уже мондый тел белән сөйләшә башласа, ул үзе артыннан тагын бер фикерне генә әйтеп китәсем килә. Статистика караган именно килгәндә, менә bir 10 ел элек караганда беренче баланы аборт ясату статистика буенча күбрәк ие. Хәзер вакытта менә аны әйтеп тә киттеләр. Икенче баланы, өченче баланы ясату арта. Мин инде карадым ни өчен шулай икән дип. Монда менә әтиәниләр беренче баланы табып үстергәннән соң садикка бирү проблемалары белән очраша, анда авырый бала мәсәлән, мәктәпкә биргәндә проблемалар белән киләчәк өчен борчылып, тәрбиясе өчен борчылып. Икенче бала миңа кирәкми икән. Аны үстереп тә җитәргә кирәк бит әле. Югары уку йортына да кертергә кирәк. Менә шуларны уйлап, менә шундый оказывается статистика. Планга кермәгән икенче, өченче балаларга аборт ясыйлар диләр. Без монда балалар бик теге яшәгән, һәркемнең эш урыны булган, материаль яктан уртачаган булса да хәрителгән кешеләр шундый аудиториясе яшәбез бу сезне. Ә бит әле бик күп кенә маргинал кешеләр бар безнең. Алар бит алар аборт ясамыйды. Алар аборт ясыйлар, алар да аборт ясыйлар. Әгәр дә шәхси клиникаларда, дәүләт клиникаларында бу тыю була икән, алар әлбәттә законсыз юл белән тормыштан куркып ясыйлармы? Алдагы киләчәкләрне законсыз юл белән барачаклар. Чөнки Советлар вакытында бик яхшы гына Советлар Союзы яшәп яткан бер мәлдә дә бу подпольный абортлар дип әйтә инде. Бу эшләр өчен хөкүмәт мәскәмәсенә утырган кешеләрне минем үземнең дистәлегә якын яклаганым бар. Белгечләр заманына кайта алабыз. Шулай яклаганым бар шундый кешеләрне. Шул вакытта да булган әйбер. Хәзер бит җәмгыятьне бик каты тотрыклы дип әйтеп булмый. Матди яктан хәрителгән, матди мәсьәләләре хәрителгән хатын-кыз әлбәттә аборт ясарга дип йөгереп бармас. Ә менә бу
Шулай микән, әйдәгез сорыйга Булганнары Әмфия алай- ханымнан. Сәбәпләре буенча андый сәбәпләр я калкып чыгамы? Әйе, матди як. Мәдди яктан обеспеченный кешеләр, алар әзрәк кириләр абортка. Алар чөнки беләләр нәрсә бу, алар уйлап эшләр, алар беләләр нәрсә ул контрацепция. Ничек икән бит контрацепцияны да алу доступны аптекаларда ул бик кыен. Аны бит бардың кире, менә мәсәлән, Ошасың аптеканы анда меңләгән алар тезелеп киткәннәр. Кайсы ничек алырга икән, аны хатын-кыз белми. Аның өчен кирәк консультация акушер-гинеколога. Консультация барыр өчен алар 150 сәбәп уйлап табалар, но алар анда бармаячаклар. Һәм алар үзләренә кирәк кайсы финансовый аларга позволяет, алар да китәләр аны. Күп маннары побочный эффект була. Ул контрацепцияны эчкәннән соң да аннары авырга узу проблемалар да барлыкка килергә может. Монсы тагын бер проблема. То есть безнең әгәр дә без пропагандировать итсәк контрацепцияны. Икенче яктан, опять-таки, презервативлар буенча инде. Хәзер вообще кеше аны кулламый, нитми, нигә кирәк ул дип әйтә. Менә сиңа тагын кыйммәт дип әйтүчеләр бар, һәм шуны кулланмыйча йоклаганнан соң авырга узалар, менә алар киләләр. Менә әйдәгез әкрен генә җинси тәрбия дигән темага кертдек бит. Һәрбер ситуацияны карарга кирәк. Һәрбер ситуация төрлечә. Монда бит менә бер ай элек әле генә ситуация булганы. Киделәр ир белән хатын. Аларның ситуацияларын хәзер детальларын сөйләмим, ләкин аның беременность килеп чыкты. Икесе дә тагын бер бала кирәк үзләренә дип җириләр алар. Ләкин бу баланы төшерергә кирәк. Аларның проблемалары чыга башлады үзенчә. Менә теге бунда сөйләшкән. Расалар сезгә килгәннәр, димәк проблемалар сезнең диагноз ягыннан. Шулаймы? Дөрес аңладыммы? Шулар килделәр безгә килделәр, безнең клиникага килделәр, сөйләшергә, ни эшләргә икән, нәрсә эшләргә икән. Шуны уйларга. Уйлый торган кешеләр акчалары бар, яхшы итеп яшиләр. Ләкин ул уйлары тоже бар. Аны проблеманы шишмәсәң, гаиләсе бетергә мөмкин. Монда да уйларга кирәк. Алар дару эчәләрме сезнең яктан? Менә шуны сорап китим әле. Дару эчмиләр. Юк, аларның психологик ситуациясе. Икенче яктан, монда аларга менә дөрес әйттегез сез, контрацепцияны өйрәтергә кирәк, белергә кирәк. Алар белмиләр дә, аңламыйлар да. Аның нинди зыянлыгы бар, нинди файдалыгы бар. Ир кеше ягыннан да, хатын-кыз ягыннан да карарга кирәк. Бөтен ситуация шул чакта гына әйтергә мөмкин. Яхшы яши торган кеше маргинал түгел, акчасы җитә, бала кирәк, ләкин ситуацияләре бик сложный. Аларга җылый абортка киттеләр алар. Махсус частный клиникага килгәннәр, аларга беренче обследование үткәргәннәр. Сразу алмаганнар, көтеп торыгыз, уйлагыз, безнең вакыт бар әле, менә теге тикшерүне, бу тикшерүне, аннары таблетированный булгач, 2 көн, беренче көн килеп, аннары тагын берничә көннән тагын килеп, тикшереп, низбухты барахты. Частная клиника, если он дорожит своим авторитетом, да, то алар хорилар, тотмыйлар пациентларны. Пациентлар бик күп, аларны тотып урамдан, тотып тартырга кирәкме үзегезгә. Аларның условиялары яхшы булса, табиблар яхшы булса, игътибар итеп карасалар, нигә безгә аларда рөхсәт итмәскә? Булсыннар. 1 минут вакыт калып бара. Менә тагын мөһим әйберне әйтәсем килә шушы законопроект кысаларында, инициативада нәрсә бар. Менә пропаганда абортов бар бит инде безнең, менә интернетта поисковой системага аборт дип язсаң, яшь кызлар бик кызыксына, карыйлар аны, белешәләр. Аннары шул кадәр күп реклама килә, уведомлениялар килә, смслар килә. Менә шушы хәзерге яңа законопроектның бер мөһим чарасы, ул менә шушы пропаганда өчен абортларны бетерү, ответственность булдырылачак. Пропагандасын бетерүме? Әйе, пропаганда булырга тиеш түгел. Менә СМИ чараларында да, мәсәлән, шәһәрләрдә зур аборт клиникалар, без аборт ясыйбыз дигән реклама гомумән булырга тиеш түгел дигән тәкъдимнәр бар. Бу менә бер яхшы чара. Шулай дип тәэсир ясый дип әйтәсез, киләлеге пропаганда абортларның санына. Монда аборт кына түгел, бөтен медицина рекламасы карарга кирәк. Монда бик күп медицина рекламасы. Анда язылачак ул менә. Больниска ятмыйча, операция ясамыйча, бер укол гына ясыйбыз да сез дәваланып чыгып китәсез. Дөньяда менә безнең яктан карасак, психологик, психотерапия ягындан дөньяда кеше
реклама бирергә реклам бирә алмый. Аның Только турында- часть үзенең Әйе, башка Да. тапшыруларда Да, да да, да, сөйләшербез, кызганыч туры эфирдә эшлибез, шуңа күрә вакытыбыз тәмам. Бик авыр тема, шуңа күрә һәр бала да көтелгән булсын иде. Һәр Шундый теләктә калабыз. яралган жан яшәргә хаклы. Исән сау булыгыз. Рәхмәт.